Эфирда яңалыклары вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Яз өмәләрінің бірсі башланырға да өлгерді. Әлмәт урамнары қуардан чистартыла. Ашығу кіші ғымырын шеклей. Юл хәрәкәтендә қорқыныш маневрларының бірсі. Азнақайда яңа күргәзмә ачылды. Яз өмәләре табиғатның яшәргән, ямләнгән, яшеллеккә күмелгән чагына туры килсә дә, бу ел исә аны иртәрәк кар чистарту чорына туры китерделәр. 200-дән артык студент көрәк тотып шәһәр урамнарын чистартуга кереште. Карны чистарту өмәсе бу үз территорияны чистарту усулы гына түгел, физик активлык, иммунитетны арттыру һәм сәламәтлекне ныгыту өчен менә дигән мөмкинлек. Эшлибез, егетләр. Үсіп келеші буынны экологик яктан тәрбияләү шәһәребезнең уку йортлары арасында актуаль. Студентлар уку процессына зыян китермичә тротуарларны, баскычларны, җәмәгать киңлекләрен куардан чистартуга чыкты. Сегодня было принято решение провести субботник в скверах и в парках города. Мы всего обхватили 9 таких мест. Это как бульвар Просвещения, как сквер Яшлек, сквер Западные ворота, улицу Тукая, где прогулочная зона посередине, проспект Тукая, улицу Чехова тоже. Әлмәт нефть институты, Казан авиация университетының филиалы, Әлмәт сәүдә ихтисади техникумы, политехник техникумы, физик культура килияте, һәрбер уку йортының үз территориясе билгеләнгән. Мондый күмәк мәләр коллектив рухын якынайта, шуңа күрә студентлар уртак җыештыруны энтузиазм белән кабул итте. Такой виду субботник важен, думаю, в Альметьевске. Надо ухаживать за парком здоровья и за всеми парками, потому что тут не так уж много парков в Альметьевске. Они должны быть чистыми. Бүгінгі үмә Әминов скверында узды. Биредә Әлмәт һөнәри килиятенең 25 кешелек төркеме эшләде. Җыештыруга студентлар үз инвентарьлары белән чыкты. Җитмәгәннәргә көрәкне экология һәм төзекләндерү департаменты җиткерде. Чарада катнашучылар куелган бурычларны уңышлы үтәделәр дип ассызыклады үмә азагында хуҗалык мөдире Зөлфия Уиловна. У нас еще будет орошение снега, то есть поступает воздухообмен, чтобы происходило быстрее таяние снега. И мы будем проводить, значит, ручейки проводить, чтобы они в ход уходили, быстрее асфальтное покрытие открылось. Экологлар Әлмәт районында шүплек тапкан. Татарстан Республикасы экология министрлыгының көньяк көнчыгыш территориаль идарәсе инспекторлар тарафыннан мониторинг барышында Түбән Мактама бистәсендә төзелеш шүпчарларын җыю ачыклана. Темир бетон калдыклары 200 квадрат метр мәйданлы участокны били. Шүплекнең күләме 100 кубометр тәшкил итә. Шүплекне бетерү буенча чаралар үткәреләчәк. Кайгылы һәм авыр нәтиҗәле юл транспорт хәрәкәтләренең берсе сәбәбе каршы хәрәкәт полосасына чыгу. Агымдагы елның 2 аенда район территориясендә 2 юл транспорт хәрәкәте була. Алар 4 кешенең гомерен алды. Алия Бәйрәмалова теманы дәвам итәчәк. 6 марттан 15 мартка кадәр Татарстан Республикасында каршы полоса профилактик чарасы уза. Агымдагы елның 2 аенда Әлмәт районы территориясендә 2 юл транспорт хәрәкәте була. Аларда 4 кеше һәлак була һәм 3 кеше яралана. В соответствии с правилами дорожного движения Российской Федерации, прежде чем начать обгон, водитель обязан убедиться в том, что полоса движения, на которую он собирается выехать, свободна на достаточно для обгона расстояния, и в процессе обгона он не создаст опасности для движения и помех другим участникам дорожного движения. А в зоне действия дорожного знака обгон запрещен при наличии сплошной линии разметки, а также в конце подъема, на опасных поворотах и на других участках с ограниченной видимостью обгоны запрещены. Каршы як полосага чыгып күпләр бу иң куркыныч маневр икәнен оныталар. Бу вакытта шофер югары тизлек ала. Бу бәрелешү куркынычын тудыра, травматизмга, оннан да куркынычрак кеше үлеменә китерергә мөмкин. За нарушение правил обгона предусмотрен штраф в размере 5000 рублей или лишение права управления до 6 месяцев. За повторное нарушение лишение права управления на 1 год. При совершении правонарушения лицом, подвергнутым административному наказанию и лишенным права управления за данное деяние, либо лицом, имеющим судимость за совершение данного деяния, грозит до 3 лет лишения свободы. Дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәтендә катнашучыларның барысында юл хәрәкәтен тайпылышсыз үтәргә чакыра. Алия Бәйрәмалова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ел башыннан республика юлларында балалар катнашында 44 авария була. Бу 2022 елның шул ук чоры белән чагыштырганда 7 очракка күбрәк.
3 бала аварияда өлген, 49 бала имгәнүләр алган. Шуңа бәйле рәвештә ЮХИДИ татарстанлыларга балалар йөри торган юлларның куркыныч эшләр турында хәбәр итәргә өндим. Моның өчен теләсән инде уңайлы ысул белән мөрәҗәгать итәргә була. Шәхсән килдергә дәүләт хезмәтләре порталына язырга, электрон почтага яки Telegram каналында язырга. Татнефть елның иң яхшы студентлар хезмәт отряды бәйгесе җиңүчесе. Әлеге номинациядә республиканың 82 предприятиесе катнаша. Татнефть компаниясе кабат югары һәм урта белем бирү йортлары белән һөнәри хезмәттәшлек иң яхшылыкларның берсе булуын исбатлады. 5 елдан артык Татнефть компаниясе студентлар хезмәт отрядларының республика үзәге белән хезмәттәшлек итә. Узган елда Татнефть объектларына сервис, кунакханә бизнесы төзекләндерү буенча отрядлар, педагогик һәм медицина юнәлешләре буенча каникул чорына 557 студент эшкә урнаштырылган. Шулай ук илебезнең 40 йортыннан 2000ннән артык студент нефтьчеләр ярдәмендә 3нче халыкара нефть-газ яшьләр форумы, предприятиеләргә экскурсияләр, стажировкалар, гамәли әзерлек чараларын оештыра. Хакатон развитие ТЭК 2022 3нче халыкара нефть-газ яшьләр форумы предприятиеләргә экскурсияләр, стажировкалар, гамәли әзерлек. Студентлар белән эшләү, кадрлар потенциалы белән үзара хезмәттәшлекнең мөһим өлешен. Татнефть командасында киләчәккә зур планнар булган сәләтле яшьләрне көтәбез, дип хәбәр итә Татнефть компаниясе рәсми Telegram каналы. Ознакайда Татарстан Республикасының халык сәнгать кәсепләре остасы Наталья Пилюгинаның 5 табигать кеше исемле күргәзмәсе ачылды. Наталья Анатольевна иҗат эшчәнлеген өйдә эшләүчеләрнең халык сәнгать кәсепләре комбинатында рәссам, керамист буларак башлый. Татарстан Республикасы халык һөнәрчелеге остасы, Татарстан Республикасы рәссамнар берлеге әгъзасы, Татарстан Республикасы һөнәрчелек палатасы әгъзасы булып тора. Шүлмәк ясау серләренә безнең коллегаларыбыз да төшенде. Аның әсәрләре Франциядә, Германиядә, Португалиядә, Лондон һәм Америка галереяләрендә күрсәтелә. Татарстанның иң яхшы товарлары бәйгесендә катнашкан өчен Россиянең иң яхшы 100 товары конкурсында җиңүче буларак бүләкләр, дипломнар һәм Россия сыйфат билгесе бар. Күргәзмә ачылуга районның мәгариф һәм культура оешмалары вәкилләре, сәнгатькә гашыйк азнакайлылар җыйналды. 2020 елда Наталья Анатольевна Питрәч керамикасын торгызу буенча проект эшли. Проектның төп максаты авыр тормыш хәлендә калган балаларга социаль ярдәм күрсәтү, аларга киләчәктә һөнәри юнәлеш бирү, тарихны, традицияларны саклау, Питрәч керамикасының архив һәм тарихи документлар буенча күргәзмә коллекциясын булдыру. Мин хәзерге көндә балалар белән эшлим, аларга балчыкны белән эшләргә өйрәтәм, гончарный кругта кул белән ясарга, аларга матурлыкны күрсәтергә минем шундый максат. 2022 елда Питрәч керамика кәсепчелеге проекты президентның мәдәни инициативалар фонды буенча иң яхшысы дип таныла. Сабырлык та, түземлек тә, тырышлык та сорый торган шөгыль бу. Кызыклы да шул ук вакытта. Күргәзмәдә шулай ук Питрәч туган якны өйрәнү музееннан экспонатлар да тәкъдим ителде. Татар орнаментлары белән эшләнгән әлеге су шүлмәген ясау өчен берничә этап үтәргә кирәк. Әлеге су шүлмәге 2-3 ай вакыт сарыф итеп ясалган. Азнакайлылар өчен күргәзмә март-апрель айларында эшләячәк. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясе. 20 мартта Әлмәттә уникаль бушлай компьютер графикасы һәм Metaverse дөньялар булдыру курсы башлана. Бөтен дөньяга танылган арт-студия белгечләре 9 ай буе бушлай укытачак. Иң яхшы студентларны эшкә урнаштыру бөтен дөнья буенча алтынгы уен студияләре өчен цифрлы контент булдыручы компаниясендә стажировка көтә. Калабызның 10-11 класслары укучылары, урта һәм югары белем йортлары студентлары чакырыла. Мәктәп укучылары 20 мартта Әлмәт иҗтимагый үзәгенә 16 сәгатькә һәм студентлар 18 сәгатькә чакырыла. Бүгенгә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Алия Бәйрәмалова сезнең белән сау булашабыз, исән сау булыгыз.